Тәулігіне 300 тонны сөт бұ шик түгілелі. Көкмара районы тірлекшілері ұзған ел рекордлы көрсәткішлері үшін республика тарихында бірінші тапқыр Татарстан Республикасы алдындағы қозанышлары үшін орызын алайық болды. Қазір оларының яңа бұрышы сауымны 400 тоннаға жеткіру. Рассвет ауыл хужалығы кооперативында мегаферма 2018 жылда шиста қырда целе башлый. Эшләр эш этапта планлаштырылган. Хәзер 4 корпус эшли инде. Тиздән тагын бер заманча сыер абзары, силос салу траншеясы казырга тотыналар. Тиешле эш күнекмәләре булган 4 машина белән сыер сау операторына көн сайын заманча сау җиһазларының эшен контрольдә торгана кирәк. Бөтен процесс автоматлаштырылган. Хуҗалыкта азык үзәге төзелгәч, малларны тукландыру җиңеләйгәч, моңа белгечләрдә гаҗәпкә калган. Заманча технологияләр уңыш китерә. Хәзер хуҗалыкта көн сайын 35 тоннага кадәр сөт сауалар. Чагыштыру өчен бер сан. Татарстанның кайбер районнары 10 тоннага якын сөт сауа. Мондый мегафермалардан тыш, районда сөт терлекчелеге белән шәхси фермер хуҗалыкларда, кооперативларда да шөгыльләнәләр. Моның инде беренчедән инде бәйләүсез булгач сыерлар, монда инде эш оештыру җиңелрәк, кооператив инде терлекләрне көндәлек монокорм белән тәэмин итүне үз өстенә ала, һәм инде көндәлек сөт урнаштыруны тоже үз өстенә ала. Быел Көкмара терлекчеләре тәүлегенә 400 тонна сөт савып алуына бурыч иткән. Әлегә мондый күрсәткечкә Идел буе төбәкләрендә генә бер генә районында ирешә алганы юк. Фарис Мөхәммәтов, Дмитрий Евторов, Ринат Сахибгареев, Илдар Сафиуллин, Татарстан яңалыклары, Көкмара районы.